Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Миләүшә апа, башлыйбыз әңгәмәне. Менә без Хади Токташ турында бик күп беләбез. Аның 30 ел гына яшь кенә гомер яшәвен беләбез. Шул кыска гына гомер эчендә дә ул бит күпме мирас калдыра алган. Һәм аның татар әдәбиятында керткән роле нинди һәм сез аны ничек бәялисез? Исәнмесез. Менә әйтәләр бит, әйтем шундый бар, земля стоит на 3 китах дип. Менә безнең татар шигърияте ул 3 тда басып тора. Тукай, Токташ, Туфан. Менә инде менә бу әйтемнән дә без чыга алабыз. Токташның безнең әдәбиятта, безнең тарихыбызда, безнең мәдәниятыбызда нинди роль уйнаганын. Токташны юлдыз дип кабул итәләр безнең әдәбиятта. Сез беләсез, Галимҗан Ибрагимовның хезмәте бар. Ул безнең 4 шагыйрьне күтәреп чыга һәм беренче урынга ул куя Дәртмәнне, Сәгыйть Рамиләрне, Токташны, Тукайларны беренче урынга куя һәм аларның менә безнең аңыбызны формалаштыруда ролен бәйләп яза бу хезмәтен. Һәм мин үземә Токташны ачканда, мин бит татар әдәбиятына, рус әдәбиятыннан килдем һәм шуның өчен минем караш бу шәхескә икенче булды. Мин Токташка тотынганда бер нәрсә белмидем Токташ турында. Чөнки рус мәктәбендә факультатив дәрәҗәсендә татар теле, татар әдәбияты дәресләр үтте. Һәм мин Токташны археолог кебек китаплардан эзли башладым. Мин аны шәхес буларак беләсем килде. Һәм чөнки аның менә бу җәмгыятьтә карашларын аңласым килде. Һәм кем аның укытучылары булды, нәрсәгә таянып үзенең иҗатын үстергәнен күрәсем килде. Һәм шуның өчен мин өйрәндем. Әйе, мине шаккатырган бер әйбер булды. Безнең әдәбият белгечләре гел Токташны шулай дип бәйләделәр. Бу безнең бит инде бар концепциядә кичкенәле зур халык. Зур әдәбият инде рус әдәбияты бу безнең әдәбиятта инде сакланып килде. Кичкенә әдәбият татар әдәбияты. Һәм шуның өчен көзге буларак безнең рус мәдәнияты булды. Белгечләр өчен һәм алар мәсәлән Токташны бәйләгәндә дә яздылар. Бу безнең татар Маяковский. Бу безнең татар Есенины. Һәм мин инде рус бүлеге бетергән әдәбият белгече буларак моңа каршы тордым. Ничек инде бер стаканда Есенин белән Маяковскийны яшәтеп була? Булмый бит. Бу бит ике дөнья. Алар бер-берсе белән берничек тә укмашып яши алмыйлар. Һәм шуннан инде математика логикасына таянып, мин шундый нәтиҗәгә килдем. Бәлки ул Есенин да түгелдер. Бәлки ул Маяковский да түгелдер. Бәлки ул әдәбиятка Токташ булып кергәндер. Һәм менә бу Токташның үзенчелеген минем аңласым килде. Чөнки мин рус бүлегеннән бетергәч, миннән көлтләр, ни өчен син Достоевский буенча диссертация язарга тотынган кеше борылдың да киттең татар әдәбиятына дип. Һәм мин үземнең татарлыгымны ныгытасым килде. Кем икәнемне аңласым килде. Һәм менә миңа бу Токташ чоры моңа бик зур ярдәм итте. Һәм мин шәхес буларак менә бу чорда формалаштым дип әйтәсем килә. Менә бу источникларны укып, бу китапларны укып. Нәрсә мин үзем өчен нинди проблеманы ачтым? Без Токташны рус күзлегеннән карыйбыз, дөнья күзлегеннән карыйбыз. Чөнки аның нигезе дә бар. Мин яралдым Байрон моңнары белән дип яза бит үзе турында Токташ. Һәм мәсәлән рус әдәбиятын, дөнья әдәбиятын белгән кешеләр, әйе, күктән сөрелгәнне укыганда әйтәләр, ник бу бит моның берничә яңалыгы юк. Бу бит Лермонтовның демонына таянып язылган әсәр дип үзенә нәтиҗә ясый. Дөнья әдәбияты аркылы караган менә безнең Төркия әдәбиятының традицияларын белмәгән укучы. Мәсәлән, Җирулары трагедиясын укыганда да ник бу яңалыш түгел, бар бит безнең Мефистофель поэмасы дип нәтиҗә ясый. Бар бит безнең Байронның Каин поэмасы, бу эпигон дип нәтиҗә ясый. Бу әсәрләрне укыган кеше безнең төрки әдәбият тарихын өйрәнмәгән кеше. Һәм менә мин бу штамплардан арынырга теләп, бер ел мин шул штамплар эчендә яшәдем, чөнки безне бит рус әдәби белеме методлар белән өйрәттеләр. Мин бит татар әдәбиятын белмәдем, татар әдәби белемен белмәдем. Мин утырдым һәм миңа инде ирем рәхмәтлемен, ул миңа Буби мәдрәсәсенең программасына нигезләнеп китаплар алып килә башлады. Һәм мин үземә шундый бурыч куйдым. Тиз генә менә 1-2-3 айда Токташ нинди белем алган, менә шул юлны
үтәргә кирәк дип, аңларга кирәк дип, ничек ул шәхес буларак, менә иҗади кеше буларак үскән. Һәм менә шунда мин Токташның үзенчәлеген аңладым. Һәм үземнең әдәбиятының бөеклеген ачтым, 1000 еллык тарихын, традицияларын ачтым. Һәм без бу шурында түгел икәнбез, без эзлебез икән, из калдырганбыз икән, безнең мәдәният һәм аның киләчәге бар икән инандым мин. Һәм өйрәнгәндә мин Токташны инде ачтым, яшьләргә дә мин әйтәм. Токташны менә минем Токташ дип чыгарга бик җиңел. Әйтергә җиңел бит менә бу сүзләрне. Ләкин менә бу минем Токташны ачканда, аның нигезе булырга тиеш, фундаменты булырга тиеш. Бина фундаментсыз шелпәрәмә килә. Менә бу фундамент ул безнең белгечләрнең фикере. Аның бергә яшәгән чордашларның фикере. Һәм без аны ача алабыз 2 китапка таянып, менә бу Токташ юбилеена багышланган истәлекләр чыкты. Бу инде Совет чорында чыккан истәлекләр. Монда бик күп чордашларның фикере, әйе, анда бар бик противоречиялар бик күп. Әмма ләкин син шунда ачасың Токташның шәхесен кеше буларак һәм иҗади шәхес буларак. Һәм андары инде перестройка вакытында без инде безнең суверенитет чорында чыгарган безнең китапларыбыз бар мәктәп өчен. Менә монда да яңа фикерләр, яңа материаллар килгән. Менә бу китапны бәяләсем килә. Һәм инде бик зур хатирәләре китабы инде яңаша чыгарган Токташ. Менә бу 3 китапка таянып без фикер йөртә алабыз һәм бу безнең минем Токташ дияргә прочный фундамент була ала. Һәм андары безнең әдәбият белгечләре. Чөнки Токташ бит ул революция шагыйренә әйләнде үлгәч кенә. Попутчик званиесе астында жүрде бит ул. Кем ул попутчик? Аны алга чыгармыйлар. Чөнки әле ул революцион шагыйрьгә әйләнмәгән. Менә Токташ 31 елда үлә һәм андары Токташның турында миф туа. Революционер шагыйрь дип, новатор Тотар Маяковский дип. 31 елга кадәрле Токташ попутчик дип. Попутчик бит ул кем? Әле син бу яңа идеологиягә күчмәгән кеше. Әле ул попутчик арттан сөрелеп бара торган кеше. Күз алдыгызга китергез. Менә бу фаҗиганы аңлар өчен безгә кирәк әдәбият белгечләренең хезмәтләрен укырга. Маминның хезмәтләре. Фуат абый менә Галимуллинның бар докторский диссертация нигезендә китап язылган. Менә бу шырны аңлата торган китап. Хасан Хайри «Жизнь замечательных людей» сериясында чыгарган китабы бар Хади Токташ турында. Бик зур хезмәт кертте Гали Халид Токташны менә өйрәнүгә. Һәм Талгат абый Галиуллинны. Аерым рәхмәтемне минем әйтәсем килә Нил Гафурович Юзеевка. Ул Токташның шигъри дөньясының үзенчелеген өйрәнде. Менә аның структурасын, системасын. Һәм ул 3 томлыгын төзүдә бик зур хезмәт күрсәтте. Нил абый. Һәм андары инде менә хәзер суверенитет чорында чыкты. Безнең 3 томник яңалып, монда инде зур хезмәтләрен күрсәтте Лена Пагайнанова. Ул инде Токташның менә биографик писатель дип инде әйтергә була. Ул биографиясын җыеп, фотографияларын җыеп, фактларны җыеп, хатларны, хатирәләрне җыеп туплаган кеше. Һәм безнең инде данлыклы источниковед дип әйтәбез инде Ахмедзянов. Менә бу фундаментка гына таянып, без Токташны кем икәнен аңларга адым ясый алабыз. Андары гына инде үзебезнекен өсти алабыз. Менә китапны укыгач, әсәрне укыгач. Чөнки әйтәм бит, синең нинди күзлек. Без Токташны менә безнең гасыр башында 30-нчы елларда безнең улпат галимнәребез менә беренче урынга куясым килә Гали Рәхимне. Нәләтләр шагыйри дигән автор мәкалә язды ул. Менә минем күземне ачкан хезмәт ул. Һәм Габдрахман Сагди, Галимҗан Нигъмәтиләр, алар Токташны белгәннәр, туйганнар, аралашканнар. Һәм алар Токташны бер кашан да безнең менә әйтәм бит татар әдәбиятының кысаларында гына карамаганнар. Алар аны дөнья әдәбияты кысаларына утыртканнар һәм дөнья әдәбияты кысалары аркылы караганнар. Чагыштырып менә рус әдәбиятымы сиңа нинди күзгә табасың син үзеңә? Дөнья әдәбиятымы, шәрык әдәбиятымы? Һәм менә шулай, менә бу методика белән куллансаң, син Токташның бөеклеген ача аласың. Менә кызганыч ки, безнең хәзерге менә әдәбиятта мин инде менә карыйм, Токташ фигурасын өйрәнгәндә топталып кала белгечләр соры материалга таянып, аның шәхси биографиясына таянып, әленди тарихлар эзләргә тырышалар. Без әдәбиятны өйрәнгәндә, әйе, шәхес бик зур урын ала дибез.
Ләкин аның шәхси тормышы иҗатына йогынты ясаса да, ул язучы белән бергә калсын. Ул аның шәхси тормышы. Ул беренче урында торырга тиеш түгел. Менә аның иҗаты, үз милләтенә хезмәте менә безне кызыксындырырга тиеш. Һәм әдәбиятка нинди яңалык керткән Токташ. Чөнки алар бит яңалык кертергә дип омтылганнар. Менә безнең әдәбият борынгы 1000 еллык тарихы белән шәрq әдәбиятына карасаң, ләкин 19 гасырның уртасыннан без инде революция ясыйбыз үзебезнең әдәбиятта, Европа юлына басабыз, ләкин үзебездән баш тартмыйча. Без Казанда бүтән яңалыкны бергәләштереп прогресска омтылабыз. Җәдид платформасына күчәбез. Һәм шуның өчен безнең әдәбият бик тиз адымнар белән бара инде, тизләштерә безнең әдәби процесс. Монда просветительский реализм, реализм, неореализм, романтизм, неоромантизм, гыссионизм, модернистик течениелар формалаша башлый. Әле модернизм бар дип әле әйтмибез, әле беренче чәчәкләр генә ата башлады безнең. Әле иҗат җимешләре бик сирәк генә Токташта җимешләрне күрәбез без. Ләкин анда инде кискен 30-нчы елларда безнең әдәбият тарихы лайнер китә җиргә, штопор белән, чөнки безнең совет әдәбияты чорына анда нивелирование, анда инде татар әдәбиятының йөзе юкка чыга. Һәм менә без Токташ иҗатын менә бу күзлектән бәйләргә тиешбез. Нәрсә белән яшәгән бу шагыйрь? Ничек килгән? Әдәбият белгечләре аның иҗатын ике чорга бүләләр. Гади генә авыл малае, Сыркыдыда туганда, Мордва республикасының уртасында без карыйбыз инде. Һәм менә карас татарлык хисе нинди көчле булган. Һәм кайдан шагыйрьләр килә? Авылдан дибез. Менә хәзер мине күптән түгел генә кино төшергәндә, интервью укыганда, тагы татар авылын күрсәтәсез дип мырлап чыгалар белгечләр. Ләкин авыл ул бит хәзинә. Ул хәзинәдән күп мәшәхесләр чыккан. Һәм бу хәзинә йөзен югалтмас өчен нәрсә эшләргә тиешбез? Аның менә бу соравынга җавапны без табабыз Токташ биографиясендә. Мәктәп. Башта Токташ үзенең авыл мәктәбендә укый, ләкин бу мәктәп Бухара традициясенә таянган искелек. Традициясе бу мәктәп белән инде әтисе канәгать булмый, мулла белән сатулашып, күчерә баласын җәдид мәдрәсәсенә, Пешле мәдрәсәсенә. Һәм инде Пешледә без Европага таянып карап инде язылган программа, һәм монда инде география бар, физика бар, математика бар керәләрдә көчле, һәм бик бай китапханә. Вакыт, Шура, бүтән менә бу газетларны, йолдызларны Токташ укый алган менә бу авыл мәктәбендә. Күз алдыгызга китерегез. Һәм менә бүгенге авыл мәктәбен күз алдыгызга китерегез. Бүген подписка ни дәрәҗәдә бара? Авыл баласы бүген укый аламы? Безнең бүтән прессаны юк. План буенча төшерәбез, кирәк түгел, аны 3 кеше генә укый. Менә ул чорда татарлар уйламаганнар. Бер Токташ гынамы бу авыл китапханәсенә кирип укыган, мәктәп китапханәсенә кирип, бер баламы, 10 баламы укыган, әллә йөзләп. Менә без бу калькуляторга киеп, үзебезнең мәдәниятебезне, үзебез милләтебезнең киләчәген юкка чыгарабыз дип мин әйтәм, һәм менә без борылып карарга тиешбез. Менә аның нинди нәтиҗәсе? Шәхесләр менә шулай тәрбияләнгән, менә бу Пешле мәдрәсәсендә. Шуннан инде тормыш авыр булган, туганнары алып киткәннәр аны Средняя Азияга инде, Бухарага. Һәм анда инде кибет малай булып эшләгән. Ләкин инде Токташ әдәбиятка инде күптән тугры булган, үзенең беренче иҗади сборнигында җимешләрен чыгарган кеше, ләкин сакланмаган. Чөнки менә Токташның планкасы нинди булган? Сәгыйть Рәми белән, Тукай белән, менә көзге. Нинди көзге тапкан? Менә миңа хәзер мин инде дискуссиягә керәм, дәртмән Европалашкан шагыйрь дип чыга бар. Имеш ул баш тарткан үзебезнең 1000 еллык тарихыбыздан һәм Европага борылган дип, менә без дәртмән дигән манифест чыгардык. Юк, ул хата. Аның тәрҗемә хәлен карагыз да һәм аның эшчәнлеген карагыз. Юк, бер кашанда гасыр башында татарлар, алар бик сирәк булган, үзенең 1000 еллык тарихыннан бер кеше баш тартмаган. Яңалыкка кул сузганнар, ләкин бу яңалыкны үзенең 1000 еллык нигезләгән хәзинәсенә таянып үзләштергәннәр. Һәм менә Токташ да Азиягә килеп рус телен өйрәнә. Күз алдыгызга кирегез, Бухарага барып, рус әдәбиятын өйрәнә, укый, һәм туганнары канәгать булмагач күп чыгаралар инде аны. Токташ ул чакта яшь малай түгел,
Чөнки без инде аның биографиясын беләбез дә, армияга бармас өчен, чөнки безнең татарлар ул чакта Беренче дөнья сугышына каршы булганнар һәм төрле юллар тапканнар катнашмаска, чөнки Төркия каршы без чыгарга тиеш түгел. Ул бит мөселман иле. Бу Беренче дөнья һәм без шуның өчен качканбыз Урта Азияга. Һәм инде аудашлары ярдәм кулы сузып, биографиясын әзрәк үзләштергәннәр һәм яшен аның кимиткәннәр дип баралар. Инде менә тәрҗемә хәлләре өйрәнгән белгечләр. Токташның яшь малай булмаганын нинди фактлар раслый? Токташ катнаша яшь бухарчылар менә хәрәкәтендә. Һәм ул акча өчен җаваплы кеше. Яшь малайга акчаны тапшыралармы? Хәйрия кассасын. Юк инде. Мәскәүләргә дә ул акчаны илткән була. Һәм без инде уюбыз буенда формалашкан шәхес, ир-егет аңа таянганнар. Һәм алар менә бу хәрәкәтне реформа үткәрәләр. Образовательный системаның реформасын үткәрәләр һәм эмир белән менә бу Бухара системасы белән каршылыкка киләләр. Һәм тетрәндергән ике вакыйга 18-10 елда мартта кеше үтерүләр. Чөнки халык чыга урамга, эмирдан реформа сорап, чөнки безгә кирәк индустриализация үткәргә. Без инде безнең менә сатучылар, алар аңлыйлар, рынокны үзгәртмәсәләр, сырье белән генә сатуны апарсалар, алга барып булмый, конкуренцияны югалталар. Һәм шуның өчен производствоны менә монда Урта Азияда итергә дип. Һәм менә безнең укытучылар берләштереп бу хәрәкәткә, бу дөньяны үзгәртергә тырышалар. Әмма ләкин эмир каршы. Башта да дип әйтә дә ул, ләкин урамга кеше чыга транспарант белән, ләкин аларны төрмәләргә утырталар һәм ул бик кан куюга. 2000 нәп халык урамда үтергә менә дучар була. Күз алдыгызга китергез. Һәм бу яшь шагыйрьне тәтрәндерә. Бу бит кафирләр белән мусульманнар сугышмыйлар. Мусульманнар арасында чыккан сугыш. Һәм шуның өчен менә бу әйберләр тетрәндергеч әйберләр узгач, Токташның менә шундый әсәрләр туа. Һәм ул символист шагыйрь буларак формалаша башлый, чөнки үзенең мусульман әдәбиятының 1000 еллык тарихын үзләштерә. Һәм безнең гысьянчылык, үзегез беләсез, инде Ясави чорыннан килә. Мин шашкан бүре кебек дава буенча чабам дип яза безнең борынгы шагыйребез Ясави. Һәм Насир Хисрау традициялары. Юк, бу Маяковскийга таянып килгән гысьянчылык түгел. Хата, бай бәйләсәк без. Моның 1000 еллык тарихы Токташ ортында бу образларның. Һәм менә бу чорның, башлангыч чорның үзенчәлеге нәрсәдә? Мин бик кыска гына әйтәм, артык сүзгә китмичә. Менә бар тематик принцип, бар эчтәлек әсәрнең, бар формасы. Менә эчтәлек ягыннан килсәк, безнең монда беренче урында мифологик сюжет. Һәм символик образлар. Символик образ, катлаулы образ да, аның өсте бар да, айсберг кебек, иши бар. Нәрсәгә таяна? Безнең борынгы мифологик образлары. Моның бер ягы инде безнең мусульман мифологиясе, Европа нигезендә булган Библия мифологиясе, һәм Токташ моны үзләштерә. Һәм андары романтик принциплары да монда зур урын ала, инде менә двоемирие дип әйтәбез инде, күк, җир дөньясы. Һәм нинди принцип, композиционный принципне? Алар күршеләрме? Я алар капма каршы, антитеза, капма каршы. Һәм монда килә Токташның герое. Токташның герое ул просветительский реализм базасында таянган, дөньяны үзгәртәм. Һәм шуның өчен монда ут символлары инде да, таң образлары. Ул бу җирне үзләштергә, аны бакчага әйләндерәсе килә. Гөл бакча, таң атамы, яктырамы дип чыга бит Токташ. Үзгәрәме бу дөнья? Татарлар өчен без бит үзебезнең дәүләтебезне төзибез дип яшәдек. Без күпме көчләр моңа салдык. Һәм Токташ таң ата дип башташана, һәм ул бу искелек белән көрәшкә чыга. Тармар китерүче дип үзен ангел кебек менә ул күктән сөрелгәннәрдә күрсәтә инде Газраилләр һәм Газраилдә безнең монда капма каршы кул суза да, демон һәм үзе уйламыйча үтерә. Менә бу идеал образны. Һәм менә бу мифологик этапта Токташ үзе әйтә, мин символист булдым дип, җир улары трагедиясына кадәрле мин символист булдым дип. Әйе, ул бик күп китаплар укыган. Дөнья әдәбиятын, рус әдәбиятын, үзебезнең мусульман әдәбиятын мәдрәсәдә үзләштергән шәхес инде. Һәм ул үзенең милли нигезгә таянып,
милли символизм образларын таба, оша һәм килә. Ләкин революция. Һәм татарның тормышы кискен үзгәрә, һәм Токташ китәргә мәҗбүр була Бухарадан, чөнки аларга инде дә үлем яный башлый, Мәскәү аркылы кайта. Мәскәүдә бик әдәби хәрәкәткә кереп китә, Маяковскийның кружогына йөри. Әмма ләкин Токташ Маяковскийга каршы эндәшә. Маяковский гайда Володя, ты не прав. Аның менә көндәлек чиновникларында бар. Кто булса менә шундый шәхесне менә шулай эндәшкән. Ни өчен менә Токташ менә ул яшь бала булмаган, яшь егет булмаган, кичкенә генә әдип булмаган. Ул инде формалашкан шагыйрь булып Казанга килә. Ни өчен? Чөнки Маяковский совет идеологиясенә күчә. А Токташ әле безнең җәдид идеологиясендә яши, һәм аның бөтен дуслары җәдидчелектән ныгыган шәхесләр, зур шәхесләр, һәм алар безнең дәүләтне төзибез дип хыялланган шәхесләр. Һәм ул менә бу идеологика буйсыну, менә бу рабство инде, ремесленничествога каршы чыгып, Володя, син не прав дип чыгып китә. Бу хәрәкәттән кайта Казанга. Һәм менә әйтәләр, ничек инде менә Казанга безнең инде бу татарның йөрәге һәм аны фахиш шәһәр дип бәяли. Чөнки нәрсә күрә, не пишыра. Җәдидләр бер өлеше менә аны инде күрә Урта Азиядә дә, анда яртысы басмачка китә, совет властена каршы булып. Бер өлеше китә, мин бутап сөйлим хәзер, Сыркыды чоры була инде дә, кайтып килә ул Сыркыдыга, Оренбургка, андары Казанга кайта. Бер өлеше ул инде менә Оренбургта анализ ясый, китә совет властена буйсына, а менә монда шул әйберне күрә ул Казанда, Оренбургтан соң, кинодан соң. Институт повышения образованиядан соң менә күрә ул безнең анда бит Хусейния мәдрәсәсе булган. Һәм ул күрә менә безнең милли интеллигенцияның трагедиясын. Бер өлеше чыгып киткән чит илгә, эмиграцияга каршылык күрсәтеп, берсе ичеп ята, тормышта үз урынын тапмыйча, бер өлеше буйсынган. Һәм Токташ, сез үзегезнең идеалларыгызга һөҗүм ясадыгыз дип бәйли аларны, һәм шуның өчен фахиш шәһәр дип бәйли. Үзгәртергә тырыша бу дөньяны, һәм ул инде менә романтизмга, неоромантизм приемнарына кулланып, шундый әсәрләр яза башлый, һәм әзрәк аның әдәби хәрәкәте үзгәрә башлый. Безнең инде шул ук мифологик геройлар икенче формага килә. Гысьянчылык чорына без күчәбез 22-23 еллар. Гысьян, бунтарь, һәм ул үзенә Алла Тәгаләдә булган көч, Каян килгән бу образ бар. Бер яктан Насир Хисрау традициясе. Икенче яктан монда без күрәбез инде бу үзләштерә дөнья әдәбияты традицияларын Леонид Андреев. Федор Достоевский китапларын яратып укыган кеше безнең Токташ. Һәм ул менә бу концепция человека Бога үзләштереп, һәм менә Алла Тәгаләгә тиң булган шәхесне чыгара. Һәм космик масштабтагы образы бар. Таулар чыга безнең дә. Һәм менә ойга кием дип чыга бит инде, бур киндерәм дип чыга. Менә күз алдыга китергәс нинди расстояниеларны күрмичә. Менә шундый зур гигантизм дип ул чакта инде шурда була. Ләкин Токташка булай иҗат итәргә ирек дәүләт бирми. Чөнки аңа һөҗүм башлана, аңа гына түгел, бөтен әдәбиятны үзләштерәләр, бер клубка салалар. Совет әдәбияты һәм соцреализм. Һәм Токташка әдәби судлар китә. Менә ул Кремль Левский урамында Лек авиатөзелеш техникумы хәзер КФУ урнашкан, менә шунда әдәби суд уза. Әдәби дискуссиялар, Токташны попутчик дип, Кулацкий прихвостень, әйләнеп бирелеп йөри торган кеше дип. Аны менә Фузия Байрамова андары менә Токташның фаҗигасын Отылган Юлдыз дигән драма әсәрендә күрсәтә инде. Ничек аны менә безнең Кави Нәҗмиләр, Галимҗан Нигъмәтиләр Токташтан совет язучысы ясарга тырышлык салганнарын күрсәтә Фаузия Байрамова. Һәм без монда күрәбез. Токташ бирешми. Токташка тагы икенче көч чыга. Султангалиев бар.
Алар туран дәүләтен төзибез дип, син безгә хезмәт итәргә тиеш. Чөнки Токташны яраталар. Токташ урамга чыга, әле генә язып чыга, әле генә шилепешле дип уйламыйсың, шигыре чыгып китә һәм халык аны ала, сөйли башлый. Яттан Токташны белгән татар халкы бүген юкка чыга. Күз алдыгызга китергез. Токташ шәхес. Шуның өчен аны совет әдәбияты ставка ясый да Маяковский ясарга дип. Чөнки харизмасы бар. Безнең трибун шагыйрь. Һәм ләкин Токташ бик уйлана, кой сөюга барга. Әйе, блок кебек башта революцияга шана. Ләкин андары Есенин да кебек страна негодяев дип чыга бит Есенин үзенең поэмасында. Токташ та шундый нәтиҗәгә килә, чөнки Токташ Оренбургта юксылар сүзендә эшли редакциядә. Һәм аңа хотлар килә регионнардан. Һәм ул күрә, ош ялангач халыкка бу революция бәхет китермәде. Халык ош ялангач дип һәм ул көрәшкә тора. Чыга һәм ул әйтә, мин мәхәббәт яфрагы, байрагы күтәрдем дип. Мәхәббәт. Күз алдыгызга китергез. Кызыл дип әйтә ул кан белән, кан яшь белән. Менә кайын образның нигезе, ул халыкка хезмәт итә. Һәм совет властена да каршы эндәшә, баш тарта, һәм Солтан Галиев чыгарга. Һәм шуның өчен Токташның менә шәхесенең фаҗигасын аңлар өчен менә бу шур, әйе атылган йолдыз. Үсә алмаган, ләкин бу минчуарның үзенең артта бик зур койрыгы бар. Һәм ул безнең әдәбиятта җимешләр биргән. Менә нәтиҗәле, аның артыннан шигърият безнең үскән. 30 ел яшәсә дә бу дөньяда. Һәм Токташ нәрсәшләргә белми, бәргәләнә, иҗади кризис кичерә. Һәм күз алдыгызга китергез, күпме көч алырга кирәк. Токташ үлде шигыре белән чыга ул безнең алдыбызга. Токташ җир улары трагедиясе манифесты белән чыккан Токташ үзе турында үлде дип әйтә. Нәрсә ул җир улары трагедиясе китабы? Ул безнең курултайда чыккан китап, дәүләт акчасына түгел, җәдитләр ярдәм итәләр. Нәрсә ул манифест? Мен әйтәләр, Токташ Тукайны шәлпәрәмә китерә. Юк. Бутарга ярамый. Токташ Тукайга каршы түгел. Ул әйтә, шигъри система үзгәргә тиеш. Яңа тел формалаша безнең күз алдыбызга. Һәм ул әйтә, бакырга ни системасы? Ул бит башта гаруз белән яза Токташ. Менә бу система ул авыр. Чөнки революция чоры килде, тоник шигырьгә күчәргә кирәк дип, менә шундый революциягә чыга ул. Урам тавышы шигъриятка килергә тиеш. Урам тавышы, гади кешеләрнең тавышы ишетергә тиеш дип әйтә ул. Һәм ул шигырьне үзләштерә. Тукайга каршы түгел Токташ. Ул реформа, форманы үзгәртә генә. Аның бөтен милли традицияләренә таянып. Ләкин совет әдәбияты риза түгел мондай реформага. Һәм ул бит симфонизм принципын үзенең иҗатында үзләштергән шәхес. Ләкин совет власты каршы тора. Моңа кирәк бер клубка салган әдәбият, һәм Токташ иҗади кризис кичерә һәм әйтә, мин үлдем. Чөнки аның өчен менә бу 1000 еллык тарихтан баш тарту үлү белән бер. Ләкин Токташ бирешми. Ул неороманизмдан адым ясый реализмга. Ләкин нәрсә сорый аннан дәүләт? Дәүләт публицистик шагыйрьләр яза. Байрак тегә бездә яза ул. Әйе бар. Кая барасың? Шурны бит аны үзгәртеп булмый, яшәргә кирәк. Гаиләне ашатырга кирәк. Хатыны Мәскәүдә укый. Кулда Токташның имә торган бала. Күз алдыгызга китер. 8 кеше иде. Әле ул алда әле бер ширле баланы да җәлләп алды. Ул күпме мәчеләр этләр, менә аның җанын аңлар өчен. Әле үзенең әнисенә, әтисенә булыша. Әтисен кулаклар тамгасы салып 26-нчы елда тавыш чыга. Лишенец. Нәрсә ул лишенец? Избирательный праводан баш тартырга итәләр, мәҗбүр итәләр. Син инде бетте, син дәүләткә враг, лишенец булгач. Нинди фаҗиганы үтә? Хәнифә син куалар училищедан, Токташ көрәшә. Токташ заявление бар яза. Һәм ул безнең газетларда эшли бит. Һәм гел командировка бар да. Тамак ашарга кирәк. Бөтен Россияны гизеп чыга һәм бар аның андый шигырьләр. Буйсынган система, кая барасың? Һәм моны былай кара буяу белән буяп, аңлап булмый шурны. Без ул шурда яшәмәдек. Ләкин шул ук Токташ, совет социализм, реализмга буйсынган Токташ, безгә бит шедеврлар бүләк иткән. Мукамаен.
зәңгәр күзләр, нәни разбойникны бүләк иткән, үтеп барышвый. Ничек менә бу образларны сызып ташый алабыз без Токташны, ул артта калган дип. Ул совет идеологиясенә буйсынган шагыйрь дип. Без бу шәхесне аңларга тиешбез. Нинди кичерешләр бу шәхес иҗади килеш менә иҗадиятында итә. Символлар китә, яңа символлар туа. Совет символына нигезләнгән, ләкин аның Токташ иштәлеге бу образларда. Идеологияның иштәлеге түгел. Һәм без күрәбез яңа герой. Бу гади кеше. Кеше исеменнән чыга шагыйрь сүзен әйтергә. Гади кешеләр исеменнән. Һәм ул бик аның карыйбыз архивында булган источникларда күренә, ничек ул авыр кичерә, халык аны танымый башлый. Ул совет әдәбиятына адым ясагач. Авыл халкы аңламый. Чөнки ул бит үзе менә бу авылдан чыккан кеше буларак гади фольклор образына таянып, безнең милли әдәбиятка таянып язган шигъриятнан баш тартып инде яңа әдәбият төзи булып чыга бит инде. Һәм бик авыр кичерә ул менә бу шәһәр үзенең әдәбиятын төзегәндә. Авыр хисләр, кайда барырга, ничек алып барырга һәм юл таба. Гади образлар кертә әдәбиятка. Сез күз алдыгызга китергез, әле мондый җил образын каян күрәбез без? Кеше китеп күрә ул җил образын. Менә идиллия шигырен язганда Акчәчәкләр. Кем әле менә безнең кар бөртекләрен Акчәчәкләр дип язып чыккан. Кем әле менә бу үтеп барышуй дигән шигъриятта менә бу ике кайын белән бергә булган мәхәббәт шундый образ тудыра да. Мәхәббәт бу тормыш образы менә, тормыш энергетикасы бирелгән образларны. Менә мин Токташ юлын шулай күрәм, аның фаҗигасын һәм аның менә әдәбиятка керткән юлларын. Андары менә бу бик зур ачыш симфонизм принципы. Токташ шигъриятында форма ягыннан бик зур адымнар, ире адымнар ясый, форма европалаштыра. Башта бит ул менә назария традициясенә таянып яза, андары инде Европа формасына поэма, трагедия. Менә мин әйтәм, Токташ әдәбиятында, Токташ иҗатында менә беренче әсәрне мин менә дөньяга чыгара торган әсәр, Токташны таната торган әсәр җир вар дип бәйлим мин. Менә бу поэма. Менә ни өчен ул әйтәләр, менә Кабил бен Хабил, ни өчен ул Кабил дип әйтмәгән, поэмасына исем бирмәгән, Хабил да дип әйтмәгән. Җир вар трагедиясе. Менә борынгы мифка таяна Кабил бен Хабил. Ләкин бу борынгы миф Библия гына тарихы түгел, бу Байрон артыннан бару түгел. Бу үзенең революция чорын, менә бу фаҗигасын аңлата торган әсәр. Нинди юл белән без барырга тиеш? Менә аның татар халкы нинди юл белән? Нинди хата бар бу юлда шырый? Ничек аннан арынырга? Шуның өчен җир уллары, гади кешенең трагедиясына. Һәм монда бер генә миф түгел, милли миф безнең. Җир яралу монда бар мифы башта. Менә беренче өлешен укыганда без ачабыз. Ничек каян Алла Тәгалә функциясе? Ул дөнья, галәмне дөньяга китергән. Һәм менә бу дөньяда бу Токташның урыны ул гади кеше. Һәм бу гади кеше бу галәмдә нинди урын ала? Шундый сорау куя. Менә бу гади кеше урынына ул чыгара Кабил образын. Кабил башта бит Алла Тәгаләне буйсына, әти сүзеннән чыкмый. Әмма ләкин менә бу инде гади булмаган әйберләрне күреп, нәфрәтләнеп, бу дөньяга ярдәм итә алмыйчы үзенең гаиләсенә, ул Алла Тәгалә кулын күтәрә, каршы эндәшә һәм үзенең язмышына буйсынмый. Без татарлар яшибез язмыштан узмыш юк дип. Чөнки без үзебезнең патриархаль тормышны юкка чыгарсак, әтигә каршы эндәшсәк, безнең космос хаоска әйләнә. Менә бу революция шул хаос килеп чыкты безнең татар тормышында. Һәм Токташ сорау бирә, менә бу Алла Тәгаләгә каршы эндәшкән, әтисенә каршы эндәшкән гражданнар сугышының символын таба Токташ. Үзенең борынгы мифта. Һәм катализатор итеп мәхәббәт сюжетін. Тыя, чөнки без күрәбез, Кабил үзенең безнең бит инде монда аларның сеңнеләре була, Лабуда белән Әклимә, ул Әклимәсенә иләнәсе килә һәм Алла Тәгалә кушкан сүздән чыга. Чөнки Алла Тәгалә аңа әйтә, син Лабудага иләнергә тиеш дип. Буйсынмый, юк дип эндәшә.
Алла Тәгалә каршы эндәшеп, әтисеннән сүзеннән чыга һәм мәхәббәт тә юкка чыга дип күрсәтә Токташ. Әклимәгә ул куя менә шундый условие инде, син минем белән китергә тиеш, үзенең гаиләңнән баш тартырга тиеш. Ләкин Әклимә мәхәббәт һәм менә бу галәмне сайлый. Һәм әйтә, мин буйсынам Алла Тәгаләгә, гаиләдән чыгып китә алмыйм дип. Һәм мәхәббәт шелпрәмә килә. Һәм менә монда бер адым ясый ул. Мәхәббәттән усаллыкка һәм безнең кеше өчен кул күтәргән, үзенең йодрыгын күтәргән Кабил кеше үтерүчегә әйләнә. Без инде моны Достоевскийда күрәбез, Раскольниковта. Һәм ул чит кешене үтермәй. Үз энесен, туганына кул күтәрә. Ә безнең Хабил эндәшмичә үзенең үлемен кабул итә. Менә бу гражданнар сугышының символы. Әтисе баласына, баласы атасына каршы чыккан. Без менә бу трагедияне кичердек. Һәм безнең дөньябыз хаоска әйләнә башлады. Нинди юллар күрсәтә Токташ? Кайда Токташның тавышы? Без 70 ел безгә әйтеп бардылар, раз Токташ сәхнәгә идея образында чыга, идея яклы Токташ. Иблис Токташ дип чыгарга тырыштылар. Шәлпрәмә китерә, мулларга каршы, безнең ауга каршы чыккан Токташ дип. Ләкин анда бер образ бар, тавыш. Менә бу хәнҗәрне кулга тоттыргач, бу канга әйләндерә дөньяны. Менә ул Токташның тавышы. Чөнки газетта утырган Токташ, Бухараны үткән Токташ белә, нәрсәгә китерә менә бу хәрәкәтләр. Шәлпрәмә килә дөнья. Ал дөньяны гүл бакча дип ясасы килгән. Шуның өчен ул зәңгәр күзле поэманы язасы килгән. Казан дигән монологын язган ул дөньяны үзгәртергә, космос төзергә, яңа мәдәният, шәһәр культурасын төзергә омтылган шәхес. Һәм ул яңа жанрлар кертә. Ул менә бу аңа каршы булган көчкә буйсынмыйча үзенең адымнарын иҗатка багышлый. Һәм ул менә күз алдыгызга китерегез, кем мактана ала бүген 20 елда Мәскәү студиясына барып кино төшерәм дип йөргән язучы. Бу Токташ. Әле нинди әсәр белән чыга? Камил әсәре белән. Павлик Морозов тарихы белән. Бу бит нинди зур адым шәхес буларак курыкмыйча бу проблеманы кинога чыгарырга. Павлик Морозов тарихы. Малай әтисенә каршы барган. Бу гражданнар сугышы һәм НЭП, коллективизация символы. Инде 30-нчы елларда Токташның әсәрләре тәрҗемәгә рус телендә чыга башлый. Ленинградта, китап нәшриятында, Мәскәүдә. Ул Мәскәүдә кайный башлый. 4 ел блокада бара, а Токташ җиңеп чыга бу блокаданы. Һәм шуның өчен мин Токташ үлде дип бәйләмим. Чөнки без татарлар, biz gil хәйләкәрлек күрсәтәбез. Менә безгә пресс килә, ләкин без пресстан чыга алабыз. Хәйләкәрлек аркасында. Белемебезне күтәреп. Һәм Токташ менә белемен күтәреп, яңа жанрлар керде. Мәсәлән, Акчәчәкләрдә идиллия жанры. Һәм мәсәлән, кичкенә генә поэма Алсу. Ул менә бу симфонизм принципын кертә безнең әдәбиятка. Чөнки ул футуризмында экспериментлар ясап карый. Ләкин бу футуризм безгә каршы әйбер була. Һәм безнең моңлы телгә каршы. Һәм шуның өчен баш тарта. Имажинизмга да кирип карый, приемнар эзли Токташ, бусыннан да баш тарта. Реализмга баса ул, һәм менә бу реалистик образлар тудыра башлый, һәм кичкенә генә менә тормыштагы матурлыкны күрсәтә башлый. Матурлык. Һәм менә хатын-кыз темасына да, мәхәббәт да, романтик шигырьләрдән башлый ул, һәм менә Алсу поэмасы. Менә чорлар үзгәрә бара. Һәр буын бу Алсуда үзен таный. Моның белән бер кеше менә нинди генә китаплар язмасыннар, нинди генә фәнни хезмәтләр белән безгә аңлатырга тырышсыннар, Токташның чырып артта калды дип. Бу дөрес түгел. Чөнки Алсуда һәр яшь йөрәк үзен таный. Һәм һәр хатын-кыз тормышка адым менә инде хатын-кызга әйләнгәч, кияүгә чыккач, мәхәббәт тәүбәсен укыганда һәм югалган матурлыкны укыганда,
үзенең йөрәгендә булган проблемаларны таный. Менә Токташның бөеклеге, ул шыр проблемаларында гына сеңеп калмаган, ул гомумләштереп образларны тудырган, гомумләштергән образларны. Һәм бөтен җәмгыять, төрле менә дөньяда булган укучылар, Англиядамы, Италиядамы, алар менә бу проблеманы таныйлар. Чөнки бу гомуми проблема, вечный проблема. Мәхәббәт, нәфрәт, үлем, яшәү дигән категорияләрдә яшәгән шагыйрь. Һәм менә мин Токташның үзенчелеген, менә һәм бөеклеген шунда күрәм. Һәм ул 30 яшында үлсә дә, үзенең артында хәрәкәт калдырды. Һәм бу хәрәкәтне 30-нчы еллардагы репрессияларда сүндерә алмады. 60-нчы елларда Токташның хәрәкәте дөрләп яна башлады. Һәм Токташ артыннан китте безнең менә оттепель дә җипшикчелек шыры язучылары һәм безнең татар әдәбияты шундый менә өскә менде. Калкул бу менә кыя кебек, бөек кыя кебек. Һәм бүген дә әле Токташның менә энергетикасы бик көчле иде дип әйтәм. Ләкин хәзер мин күзәтә барам, яшь шагыйрьләр Токташ иҗатыннан менә үзләренә бер генә әйберне суырып алалар. Революционер шагыйрь тар-мар китергән традицияларны дип. Аңламыйчы бу процессның диалектикасын. Нигезсез әдәбият үлә. Нигезсез бина шелпрәмә килә. Һәм шуның өчен менә без бүген шәһәрчеләр дибез. Яңа мәдәният төзибез дибез. Ләкин үзеңнең хәзинәңне нафталин дип бәяләп, аны искилек дип бәяләп, баш тартып, яңа мәдәният төзи алмыйбыз. Бу копипастер. Копия. Тегеннән суырып алган, әйбер булачак. Ә менә Токташ кебек шәхес булып, син үзеңне формалаштырасың килсә, син үзеңнең образларны бүләк итәргә тиешсең. Менә Токташ дип әйтәсең, нинди образлар күз алдыгызга китерә? Үтерелгән пәйгамбәр. Менә бит үзен ничек ул үзләштерә үзенең автомифын. Андары Кабил. Андары без күрәбез Алсу образларын. Үзебезгә Камил образларын күрәбез. Менә бу система, персонажларның системасы да тудырга, әдәбиятта шундый тулы канлы образларны калдырга, шундый образларга менә омтылырга тиеш безнең иҗади шәхесләр. Шәлпрәмә китергә түгел, үстерергә, төзергә. Һәм мин инде менә күрәм, хәзер Токташның мифы безнең әдәбиятта үзгәрә килә. Аннан эленди шундый имеш Токташ үлгән, менә элегенә либретта чыкты да, минем Токташ дип Розалия Мөхәммәтшин язачагы. Һәм ул үзенә үзен иҗатына топ салган, үзен үтергән шәхес буларак аны күрсәтергә омтылалар. Юк, бу дөрес түгел. Токташ зур шәхес булмаса, үзен үтергән шәхес булса, аның иҗаты белән бүген без кызыксынмас идек. Әле бүген безнең мәктәпләрдә менә әдәбиятыбыз хәзер яңадан менә без кичергән, безнең бүген кичергән фаҗигаға әйләнеп кайтабыз. Факультатив дәрәҗәсендә 2 сәгатькә күчерәбез. Һәм моның нинди юллары бар, ничек Токташның менә тавышын һәм ничек безнең халкыбызны яңадан менә үзенә кайтарырга. Без бит яттан Токташны, Тукайны яттан белгән халык булып 20нчы гасырга килдек. 21нче гасырга әйләндек, үзебезнең язучыларыбызны укымаган, белмәгән, менә безгә бүләк иткән штамплар белән бәяли башладык. Үзебезнең нәрсә эшләргә тиешбез? Без Токташның тавышын, аның тавышы язылмаган, аның тавышы әсәрләрендә исән яңгыратырга тиешбез. Аның иҗади әсәрләрен күрсәтергә тиешбез сәхнәдә. Аның музыка керткән өлешен күрсәтергә тиешбез. Күпме җырлар туды, күпме безнең композиторлар хыялланып, романслар, безгә опералар бүләк иттеләр, ораториялар бүләк иттеләр. Алар яңгырыймы бүген? Һәм
менә мин әле күптән түгел генә ачыш ясадым, безнең Зөлфәт шагыйрь балалар өчен опера язган икән. Мәкәрле песи. Тауфик мәчегә таянып. Менә бу юл белән без китсәк, Токташны мәңгеләштерербез. Һәм үзебезнең хәзинәбезне күтәрерлек дәрәҗәдә үзебезгә әле физик хәрәкәтләр ясарга тиеш. Без менә бу китапларны үзләштереп укырга тиешбез. Һәм мин менә үземнең чыгышымны Токташның шәхесен аңлар өчен бер хатирә белән уртаклашасым килә. Тәрәзәләр дигән китапны укыгач Фатих Хөснинең мин анда бер шундый хатирә күрдем. Ничек Токташ яшь шагыйрьләр белән эшләде. Ул безнең ТЮЗ, рус ТЮЗы инде. Анда безнең әдәби кружок эшләгән. Менә безнең Фатих Хөсни кичкенә генә бала, мәктәп баласы, шигырьләр яза. Һәм күрәү ничек Токташ белән кутуй керәләр. Анда озын йонлы кыска тунын киеп, тирән эшле кепкасын күзләренә чаклы батырып, кулына мәңге аерылмастай күренгән кәкре башлы таягын тотып, салкыннан алсуланып Токташ килеп керә. Карагыз, нинди хәрәкәтчән образ. Аңарга ияреп, киеме белән дә Токташка ошарга тырышып йөрүче, эт тиресеннән теккән тунлы кутуй, озын шинельдән Демьян Фәтхи килә. Менә карагыз, алар формасында китереп, ләкин үзләренең характерларында күрсәтеп, һәм Фатих Хөсни ничек Токташ шигырьләрен укый дигән портрет тудыра. Ә менә Токташ өстендә нәрсә була иде аның? Хәзер инде 30-35 елдан соң ул турыда сүз алып бару да кыен. Бер нәрсәне генә бик ачык әйтергә мөмкин. Әнә җиптән генә төшкән бик модный костюм булмас иде бер вакытта да. Сәдә генә киемнән, чалбарыннан бер балага икенчесенә караганда чак кына кыскарак та кебек. Шуның өстеннән билсез киң толстовка кигән. Ашыкмый гына атлап чыгар, сәхнәнең алдына ук килеп туктар. Зәңгәр зур күзләре белән тормылып залга бер карап алыр. Калын иреннәреннән әлеге әйтелмәгән, менә генә әйтеләчәк елмаю нуры узар. Һәм секундның кыска бер мизгелендә аның горур җилпенең башын артка ташлап алу булыр. Аннан соң да мин байтак кына сәхнәләрне, ораторларны, үз әсәрләрен укый белеп укучы язучыларны, шагыйрьләрне, сәхнәдә үзен судагы балыктай тотучы эстрада артистларын күргәләдем. Әмма Токташ чыгу кебек, сәхнәгә чыгуны һәм Токташның башын чайкап башлап китүне, кебек башлап китүне бер кайчанда күргәнем юк. Тел белән әйтеп булмый торган ниндидер бер сәдәкәлек бөркелеп торыр иде аңардан. Һәм менә ул башлый, әкрен генә шигырь сөйли. Әйе, әле әкрен генә, кабатланмыйча. Аннары ахрысы үзе дә мавыгып булса кирәк, тавышы үсә бара, үзе дә дәртләнә, безне кабыза бара. Без тыңлаучы буларак үз-үзебезне онытабыз, тоташабыз белән аның сихеренә бирелеп, ул тавышның күңелне иркәләүне ахынына, шигырьнең хөкемдарлыгына астында калабыз. Менә дөрләп утта яндыручы образ. Һәм тагы Галимҗан Ибрагимовның бәясен әйтәсем килә. Реализм белән бер үк сафта символизм, футуризм, имажинизм хәрәкәтләр дә баш күтәрделәр дип яза Ибрагимов. Футурист Кутуев беренче адымнарын атарга тели, ләкин аяклары ныгып җитмәгән әле. Кави Нажмин имажинизмны алга сөреп калырга кирәк чигенде. Бу агым бездә дә үлә тудымы яки башка климаттан ясалма рәвештә күчертеп утыртылганга татар әдәби бакчасында хабаны күтәрә алмый шиндеме? Ни дә булса бу хәрәкәт 23нче елда йомшаклык күрсәтте. Символизм кешеләргә, тирәнергә уйлый. Җир улары мәҗмугасында моның беренче үрнәкләрен бирелде. Газета, журналларда бу дәвам итә. Бу агымның көчле, үткен талантлы шагыйрь Токташев белән шигъри дөньябызда аерым ялгыз бер урында торадыр. Менә Токташны чордашлары ничек бәйли? Ул ут кебек дөрләп янды һәм аның энергетикасы хәзер дә әдәбиятта исән яши һәм безнең иҗатчыларга көч бирә. Рәхмәт сезгә. Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.